Оешманың директоры Аяз Бәдретдинов килгән кунакларны үзәк эшчәнлеге белән таныштырды. Бу уку елыннан безнең робототехника түгәрәге эшли, шулай ук промышленный дизайн, полиграфический дизайн, английский, инглиз теле түгәрәге, шулай ук инде медиапроизводство дигән түгәрәк, һәм инде инженерное конструирование түгәрәге эшли башлыйчак. Балалар арасында беренче тапкыр килгәннәрдә инде 1 ел йөреп шөгыльләнгәннәр дә бар. Биредә балага үзе теләгән түгәрәккә йөреп, өстәмә белем алырга бөтен шартларда тудырылган. Мин монда беренче тапкыр килдем. Миңа монда ошады. Көздән әйберләр, самолетлар, машиналар ясыйсы килә. Быел мин английскийга өйрәнәчәкмен. Яшыймы самында? Әйе, ошый. Нәрсә ошый? Монда нәкайбә тапалар, куешманда анда инструкциялар әйтәләр. Менә английскийга өйрән. Һәр җирдә кебек монда да документлар электрон рәвештә кабул ителә. Әти-әни шәхси кабинеттан гариза биреп, баланы теләгән берләшмәсенә яздыра ала. Яңа уку елы башланырга санаулы көннәр генә калып килә. Берләшмәләр күп булгач, балалар сайларга да авыргысына. Бу вакытта әти-әнинең дөрес юнәлеш бирүе мөһим. Нәкъ менә бала чакта алган күнекмәләр үскәч дөрес һөнәр сайларга ярдәм итәргә шарт булып тора. Найла Салахова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе.